сағат ертеңгі 8 Қозан Кремль янында китап радиосы алып барушылары артистлар жыйыла. Бүгін алар моторлықны көрер үшін ұзын юлға шығабыз деп аталған автоерішке қозғала. Алда Татарстан һәм Башқұртстанда 18 тукталыш автоерешні туған тел жыры белән башлап җибәрделәр. Татарстанда Мамадыш, Алабуга, Шаллы, Минзәлә, Актаныш, Азнакай, Әлмәт, Башкортстанда Дүртиле, Илеш, Бакалы, Чакмагыш һәм башка районнар. Автоереш шулар буйлап узачак. Төрле төсләргә бизәлгән автобус торак пунктларда тукталыш ясый, артистлар 20 минутлык концерт бирәчәк. Шәһәр һәм авыллар өчен аерым программа төзелгән. Репертуарда булачак Радик Ильякшинның җырлары, Башкирия егете шулай бит. Шулай булачак Роберт Миңнуллинның шигырьләре. Элдермештә, Уфтанмада, Елама Ярсыма, Кайыннар. Без менә утырып егетләр белән иң хит булган җырларны гына сайладык. Һәм иң матур шигырьләрне сайлап алдык. Артистларга һәркем кушыла ала, иң мөһиме ачык яшел төстәге автобусны күз уңында тотарга. Һәм иң кызыгы әлбәттә бу проектның сәхнә арты. Менә бу автобуста китап радиосы командасы сәяхәт итәчәк. Һәм инде Татарстанда һәм Башкортстанда һәркемгә таныш булган җырлар яңгыраячак. Бүрук җырлар тыңлавыбызны, бүрук шигырьләр сөйләвебезне, бүрук шагыйрьләрне, бүрук прозаикларны, бүрук язучыларны укуыбызны исбатлау, аларның искәртү, исләренә төшерү. Бүген беренче тукталыш Мамадышта җирле халык өчен китап радиосы хезмәткәрләре Париж җырын махсус өйрәнгән. Бүген китап радиосының иҗат төркеме Актаныш районына да барып җитә. Биредә Әлфия Авзалованың популяр җырларын башкарачаклары Минтимер Шаймиев турында әдәби үзлек тә әзерләнгән. Иртәгә автобус Башкортстанга юл тотачак. Автоереш 27 октябрьдә Уфада тәмамлана. Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.